Bismillah, elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Assalamu alaikum, aziz din kardeşlerim. Rizıklarını kengaytуны devam etemiz. Hem bugün sizning bilan Allah tilasa rizıklarının türlüçe bölünüğünün hikmetlerine toxtalarız. Allah Teala Urmakuş suresinin 62. ayetinde ayta: Allahu yabsutur rizqa limen yasha'u min ibadihi ve yaqdiru leh. Allah Teala tilegen bendesinin rizqın arttıra, kengayta hem kimete. İnnallaha bi kulli şeyin alim. Allah her narsani bilişidir. Demek Allah Teala Ar-Razzaq. Ol bizlerini her daim rizıklandırıp duruşu. Allah Teala Ar-Rahim. Ol bizge qarata rahimli, şefkatlidir. Allah Teala El-Hakim. Ol hikmet iyesi. Yani Rusça etkende mudri. Her bir narsani o'zining hikmeti bilan tiktimalga gina yerda ko'kda bir narsada bo'lmay. Her bir narsaning hikmeti var. Adam balasının nefisi, yani içinde oturgan mini var. Nefisinin tuyası yok. Bizge muhterem cemaat her vakit gerek. Bizge yaxşırak bulsun, bizge kubrak bulsun. Ama büyük Rabbi o'zining rizqlarin, mal mülketlerin biz kişiler arasında bulganda bir qaşanda kişilerinin tilaganine, nefis havalarına qarab tugil, belki o'zining cheksiz rahmeti hem hikmeti bilan bo'la. Mü'minler suresi 71. ayet. وَلَوْ اتَّبَعَ الْحَقُّ أَهْوَاءَهُمْ. Eğer de hakikat kişilerinin nefisleri tilagan narsalarga iyarsa, yani mında hakikat din turunda da kile, mında hakikat turmuş haklığı, turmuş hakikati, mana bu rizıklarının, mal mülketlerinin bölünüğü, kimnindir dereceli, kimnindir derecesiz buluğu, kimnindir bay, kimnindir fakir buluğu, kimnindir uzak yaşağı, kimnindir azrak yaşağı, Allah Teala aytadi, eğer de hakikat kişilerinin nefisleri tilagan narsalarga iyargan bulsa, nerse bulur idi? لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضِ وَمَنْ فِيهِنَّ. Jirde bulgan, kuklar, hem anda bulgan her birisi halakatga duçar bulur idi. Eğer de Allah bizge dinni indirgende, bizning her birimiz akıllı, hem biz jüret etemiz, bir-birimizning uy fikrin taptarga gina tugil, hatta Allah'ın dinine karşı çıkırga. Biz aytamiz, men buning bilan kelishmayman. Dinde mana bulayın ol, конечно. Lakin mening fikrim boshqa. Bilasizmi? Sening kibik yer yüzünde 7 milyard kishi yaşaydi. Eğer de Allah bizning nefis havalarımızga nigizlenip, mana menimcha shulaydir, mana men shulay o'ylayman deb dinni indirse yer yüzünde 7 milyar din bulur idi. Hem Allah Teala nerse deydi? Eğer de men iş etkende sizning nefis havalarınızdan sorab, sen nechik o'ylaysan desem, ko'klar da, yerlar da, hem yer bilan ko'kda bo'lgan bitinisi de jimirilib bitar edi deydi. Elhamdülillah Allah bizni tinglamay. Kimga ko'pmi berasin, ol o'zi bila, hem o'zi halita. Abid shundan da Allah'ın rizqi cheksiz. Eğer Allah tilese ol bütün kişiye nefisi tuyarlık berala. Bütünisine yeterlik etip berala. Hem bunun bilen Allah'ın malı bir mezgilge de, bir gramga da kemimey, hatta Siyikli Peygamberimiz hadis kutsida kelebit, Allah Teala'nın sözünü getirdi. Eğer de narsa deb kele, eğer de Allah Teala bütün kişilerge, jinlerge bütün tilegenin berse de dey. Bu narsa ineni, kichkina ina tegatirgan ineni dengiz suvi, dengizni ko'rganimiz bor. Şulay bit, ko'bimizning kirganimiz da var. Dengiz suvuna ineni batırgaç, mana shu ineni tortib chiqargaç, shu ina yuvishlanadi bit.
Демәк, диңгезнең күпмедер өлеше энәгә ябышып чыга. Менә бүтүнегезгә, бүтүн теләгәнен кешеләргә, җиннәргә бирсәм дә ди, бу минем малымны ди киметмәс, менә шушы су ияреп чыккан су, диңгез суын киметмәгән кебек ди. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар ва лиллаһил хам. Аллаһның байлыгы шексез. Ул аны бирә ала. Аның кеше җитә. Аллаһның байлыгында кризис юк. Әмма Аллаһы Тәгаләнең кемнеңдер ризыгын арттыруында рәхим шәфкате һәм хикмәте булган кебек, кемнеңдер киресенчә ризыгын, мал-мөлкәтен шикләвендә, кысуында да рәхим шәфкате һәм хикмәте бар, мөхтәрәм җәмәгать. Шикләнә күрмәгез. Тормыштан мисал. Иде. Әни қолына пышак алып, ипи кисә. Ризык әзерләй. Өстәл кырында басып торган 3 яшьлек бала ялтыравык пышакны күреп сорарга тотына. Әле елап куркыта да. Бер караганда, бир инде шул балага пышагыңны. Мәсә сиңа жалкымыни? Күңеле булсын. Ләкин юк. Газиз ана үзенең яраткан баласына сораганын саранлыгы аркасында бирмәдеме? Әллә инде йөрәгендә шушы баласына карата рәхим шәфкате булгангамы? Мөхтәрәм җәмәгать, пычак жалкы түгел, бала жалкы. Ана бала белмәгәнне белә. Әгәр сабый баланың кулына ялтыраган пычакны тоттырсаң, ул яки үзен кисә, яки энесен, яки сеңлесенә зыян китерә. Шуңа күрә ананың саранлыгы түгел, баласына булган рәхим шәфкате баласын теләгән, сораган нәрсәсеннән мәхрүм иттерә. Ананың рәхим шәфкате зур, әмма Аллаһныкы шексездер. Сөйкле пәйгамбәребез әйтте: "Инналлаһа архаму би'ибадиһи минал валидати биwaladiha." Аллаһы Тәгаләнең бәндәсенә булган рәхмәте ананың баласына булган рәхмәтеннән зур, 1000 тапкыр, миллион тапкыр. Шуңа күрә Аллаһ та безне еш кына, кай вакыт бик теләгән нәрсәләребездән мәхрүм итә. Без ашырга теләгән ишекләрне Аллаһ ябып куя, ачмый, бирми. Ни өчен? Безгә саран булганга түгел. Малы битеп китте әле, ризыгы кимеп китте, аның өчен түгел. Ул безгә безнең тормышыбызны җимерә торган. Без бит аны белмибез. Бу ишекне ачкач без уйлыйбыз, менә миңа нигъмәт килә, анда сине халакат көтә. Бу капчыкны ачкач, менә анда байлык көтә мине, юк, анда сине хәсрәт көтә, без белмибез. Аллаһ белә. Шуңа күрә безне ул тормышыбызны җимерә торган, безгә дә, башкаларга да зарар китерә торган күпме нәрсәләрдән җәмәгать саклап килә, шикләп килә. Без генә шушы ишек ябылганнан соң, ниндидер безгә киләсе ризык туктап безгә ирешмәгәннән соң, без моннан дәрес аласы, гыйбрәт аласы урында. Каралы, Алланың рәхмәте шундадыр. Ул мине белмәгән нәрсәдән саклыйдыр дип шатланасы, үзебезне юатасы урында без тизрәк зар кылырга, тизрәк уфтанырга ашыгабыз. Гадәттә кешеләр Аллаһыдан дуга кылып сораганда да үзләренә, балаларына, аныкларына әлбәттә киң ризыклар, мал-мөлкәт теләп дуга кылалар. Әмма ләкин бер кашан да Аллаһ Тәгалә бүтән кешегә дә ул кешеләр теләгәнчә киң ризыклар, зур байлыклар бирмәячәк. Юк, җәмәгать. Моның җавабы Коръәндә Шура сүрәсе 27-нче аятта. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вәләү басаталлаһу ризқа ли'ибадихи." Әгәр Аллаһ бар бәндәләренә дә ризыкларны киң итеп бирсә, нәрсә булыр иде? Менә әйдәгез күз алдына китерик әле. Һәрберебезнең тормышта ниндидер максаты бар, ниндидер хыялы бар. Кемнеңдер үз квартирасы юк, аңа квартира кирәк. Кемнекедер бар, ул кичкенә, аңа зурайтырга кирәк. Кемнеңдер квартирасы зур, ләкин бер генә, аңа 2 кирәк яки 4 кирәк. Кемнеңдер өе 2 генә катлы, аңа 4 катлы кирәк. Кемнеңдер өе каядыр елга буенда, аңа океан буенда кирәк. Шуңа күрә әйдәгез булсын. Кемгә нәрсә кирәк,
Аллах Тағала бүтіні бізге жетерлік етіп бере. Сәләмәтлігінде, баласында, ғаиләсендә, менә бүтін нәрсә бізге жете. Күз алдына китерик әле. Яхшы булыр идеме? Әлбәттә, ничегін яхшы булмасын. Менә бүтін проблемалар бітер иде, кайгылар бітер иде, рәхәтләнеп, дуга кылып, рәхмәт әйтеп кенә яшәр идек. Аллах Тағала нәрсә ди? Әгәр дә Аллах бүтін кешегә мал-мөлкәтен арттырса, ягъни киң итеп бирсә, менә нинди бүтін кеше яхшы машинада юк, машина кирәкми безгә. Бүтенебез яхшы самолетларда йөрер идек. Тупта самолет кына җитми, башка бер нәрсә кирәк. Мөһим түгел, ярар. Аллах Тағала әйтә: "Лабагу фил арди." Алар азып бетәрләр иде ди. Аллах әйтә моны. Моны кем әйтә? Моны Әл-Алим, бүтін нәрсәне белүче, Әл-Хабир, һәр нәрсәдән хәбәрдар булучы. Аллах Тағала әйтә: "Бүтенегезгә җитәрлек итеп бирсәм ди, нәфесләрегез теләгәнчә иеп бирсәм ди, Аллах нәрсәдә яхшырак яшар идегезме ди, әйбәтрәк булыр идегезме ди, рәхмәтле булыр идегезме ди. Лабагу фил арди ди. Алар һичшиксез җир өстендә азып бетәрләр иде ди. Азырлар иде ди. Валакин юназзилу биқадарин ма яша. Юкты. Шуңа күрә Аллах ризыкларны үзе теләгән күләмдә бирә ди. Аллах шикли. Аллах үзе белә, моңа нинди машинада йөрергә, моңа нинди машинада йөрергә, моңа нинди кием кияргә, моңа ниндиен кияргә. Аллах үзе белә, моңа күпме бала бирергә, моңа күпмене бирергә. Шуңа күрә Аллах үзе теләгәнчә шикләп бирә. Ни өчен? Иннаху би'ибадихи хабирун басир. Чөнки карагыз, Аллах һәр бәндәсен белүче һәм күрүче ди. Аллах үзе белә, кемгә күпме бирәсен. Һәм Аллах Тәгалә үзе шулай бирә дигән. Ризыкларның төрлечә бүленүенең һәм кешеләрнең мал-мөлкәттә, саулык сәламәтлектә, дәрәҗәдә төрле урыннарда булуының әйдәгез кайбер хикмәтләренә генә тукталып китик. Инде бу хикмәтләрне аша башладык, бу Шура сүрәсеннән дә, ләкин алга таба. Без кешеләрнең төрле дәрәҗәләрдә, төрле халәтләрдә булуыбыз бер-беребезгә карата ихтыяҗ тудыра. Менә кайчан безгә бөтенләй бер җитсә, без бер-беребезгә кирәк булмас идек. Кайчан безгә нәрсәдер җитми, без аны эзли башлыйбыз. Шуңа күрә тормышта кеше ул урысча әйткәндә эгоист, аның менә эчендә утырган нәфесе, аны нәфес йөртә. Ул үзенә кирәк булган кешене эзли. Шуны таба, шуның белән таныша, шуның белән дуслаша, һәм шулай итеп кешеләр нишләй? Берләшә башлыйлар, ярдәмләшә башлыйлар, дуслашып, матур итеп яши башлыйлар. Субханаллах. Мин үземнең балама билим бирү, татар теле, рус теле, инглиз теле булсынмы, математика, биология, географиясы, астрономиясы булсынмы, мин билим бирү өчен кая барам? Мәктәпкә барам. Ягъни укытучыга киләм. Укытучы саулык сәламәтлеген ныгытырга, дәваланырга кая бара? Табибка бара. Табиб эзләп китә. Табиб машинасын ясатырга механикка бара. Механик өен төзәтергә устага бара. Уста үз чиратында ниндидер мәшәкате белән минем яныма кайта. Менә шулай итеп кешелек менә шулай әйләнеп яши. Кешелек бер-берсенә хезмәт итеп яши, чөнки без бер-беребезгә кирәк. Әгәр дә Аллах Тәгалә безне бүтән ихтыяҗларыбыздан, мохтаҗлыкларыбыздан Аллах Тәгалә безне азат итсә, мөхтәрәм җәмәгать, без бер-беребезгә килмәс идек. Без бер-беребезне белмәс идек, дуслашып, ярдәмләшеп, яшәүнең рәхәтен аңламас идек. Аллах Тәгалә әйтә: "Нахну қасамна бәйнәһум маишатәһум фил хаятид дөнья." Аларның, ягъни кешеләрнең дөньядагы ризыкларын без бүлдек ди. Аллах Тәгалә үзе бүлә. Ва рафа'на бa'дahum фаука бa'дин дараҗат. Һәм нәрсә ди? Аларны ди бер-берсеннән үстен кылдык ди. Ягъни кемнеңдер акчасы күбрәк. Син аны бернәрсә эшли алмыйсың. Кемнеңдер саулыгы күбрәк, кемнеңдер акылы күбрәк, кемнеңдер тормыш тәҗрибәсе күбрәк, кемнеңдер балалары күбрәк, кемнеңдер теле матуррак. Шуңа күрә Аллах нәрсә ди? Без аларны төрле дәрәҗәләрдә кылдык, бер-берсеннән үстен кылдык. Ни өчен? Менә аның сәбәбе. Лияттахида бa'духум бa'дан сухрия.
Hatta alар bir-birsine barıp, bir-birsini tabıp, bir-birsine hizmet etsinler için dey. Kişiler hizmet etip yaşasınlar için dey. Mana şuna göre Allah Teala bizni türlü derecelerde, türlü rizıklarda kıldı. Zuhruf suresi bu 32. ayet. Yana bir hikmeti, dünyada bulgan üstünlükler bizge alga taba üserge. Birovning hayırlı kazanışların, jinguların görüp bizge de şundan örnek alıp, kay vakit ak künleşu bilen künleşip, küreşirge küş dert bire. Elhamdülillah. İmam Bukhari ham Müslim jiyintiqlarında kile süykli peygamberimiz aytgan, iki kişige künleşu, ol qara künleşu hüsütlük bulup sanalmasdı. Yani İslamda bir kişinin derecege, mal mülketke erişuun görüp künleşirge, yani qara künleşu bilen hüsütlenirge yaramay, bu zor günah. Lakin süykli peygamberimiz aytdı, iki kişige künleşu yoktu. Birincisi, Allah ana baylık bergendi. Hem ol şol baylığından sadaka beredi, izgi işler işledi. İkincisi, Allah ana ilim berdi, hem ol şol ilimi bilen yaşı, hem başkalarga öğretedi. Yani, nişek? Mesela bir kişi ol bay, tırışkan, derecege erişken, elhamdülillah, manda meşitte salırga yardım ete, medresege de yardım ete, qayadır hastahana, balnitsaga yardım ete, qayadır bir yetim balaga yardım ete, hem ikinci birov şunu kurede, nişli, tuqtalı. Bu da bit benim avuldan çıkkan. Menden 2 klas sınıf tübengine okugan, şoluk okutucularda okugan, benim kebek kişi bit, nişlepsin al ol buldura, min buldura almımsın dip, nerseşli üzerine ilham ala. Dert ala, hem anı uzam dip yarışa başlı. Yaki birov galim bulgan, profesör bulgan, qarali bu da bit bizning millet kişisinde, niga ol şulay dereceli bulganda, niga min dereceli tugul dip kişi küreşe başlı. Mina şuna göre Allah Teala arada milletlerini, devletlerini algap baratırgan, kişilerge dert biretırgan şunday kişilik kişilerini ol bire har vakit. Hem başkalar nese deysen de şulardan örnek alıp, şularga yerige, şularını uzarga tırışalar. Hem bu hayırlı, bu hayırlı. Birov tırışıp galim bulgan, ikinci san uzdırga tırışa. Birov kubitip sadaka bire, ikinci san arttırmakşı bula. Eğer de bu uzara kişiler arasındaki yarışular nindidir riyaga, yani показуха дип әйтәбез, кеше күрсен, мактанышуга, үзара дошманлыкка китермәсә, elhamdülillah изгелектә ярышу ул хайырлы эш санала. Хәтта беләбез, сөйкле пәйгамбәребезнең иң якын сахабасы Әбу Бәкр булды, аннан Гомәр булды. Әбу Бәкр, Гомәр Әбу Бәкрдән һәр вакыт үрнәк ала иде. Һәм еш кына без күрәбез, Әбу Бәкрне төрле изгелекләрдә узарга тырыша иде. Uzarga tırışaydı. Şuna göre izgilikte yarışı ol bik hayırlı. Allah Teala Bakara suresinin 148. ayetinde izgi işlerde bir-birigizni uzarga tırışığız dey. Uzarga tırışığız dey. Şuna göre mene bu türlü derecelerde, türlü mal mülketlerde bulunun bir hikmeti. Şulay yok cemaat Allah Teala o bit bilüşü, o bit rahimli, o bit hikmetiyesi. Hem Allah bile. Kimge köpme biresin? Hem Allah özü tigizli. Kimgedir ol akşanı kübrek bire. Kimgedir akşasın ezrek birse de şul akşanın kuanışın, bereketin kübrek bire. Bunun turunda ali aldağı dersibizde söyleşiriz. Kimgedir Allah Teala gilimni kübrek birgen. Kişiler andan gilim şişmelerin şeler. Kimgedir Allah Teala mal mülketin köp bergen, amma selametligin qaqşatqan. Kimningdir malı bik yok, lakin sağlığı bar elhamdülillah. Kimgedir Allah Teala yıllar köbrek bergen, ol köbrek yaşı, teginiki kebek akşası bulmasa da. Kimgedir Allah көңіл tınışlığı köbrek bere, kimningdir xatıны yaxşıra, kimningdir balaları köbrek. Şoňa görä Allah özü bile, ol özü şulay tigizlidir. Amma lakin Әлеге мәсьәләдә, инде сүземне йомгаклап әйтәсем килә, әлеге мәсьәләдә без күпме генә бәхәсләр алып барсак та, күпме генә фикер йөртсәк тә, беләсезме, кеше әгәр дә дөнья белән генә яшый икән, әгәр дә кеше ахирет тормышына, җәннәт, җәһәннәмгә, кыямәт көненә иман китереп, үзенең күпчелек игътибарын ахиреткә бирмәсә, аның күпчелек ашкынуларын dünyadan ahiret yurtuna yöneltmese, ol bir qaşanda köp soraulарына cevap tabalmayacak. Bik köp soraullarыбыз cevapsız kalacak. Eğer de biz
уйлау, фикерләү мәйданыннан ахиратны алсак. Дөньяда гына дөреслекне табып булмый, бар ахират. Әлхәмдүлилләh. Бик күп кешеләр сине дөньяда рәнҗетәләр, син аларның кем икәнен дә белмисең. Полициядә тапмый, прокуратурада тапмый, ләкин син беләсең, Аллаһ белә. Бу дөньяда кайтармаса да Аллаһ синең аны ахиратта кайтара. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә каршында дөньяның кыйммәте юк. Юк, җәмәгать. Һәм дөнья киң ризыклар, битмәс байлык, ләззәт йорты түгел ул. Дөнья ул сынау йорты. Сөйкле пәйгамбәребез дөнья имансызга җәннәт, мөмин иманлыга төрмә диде. Шуңа күрә дөньядан иҗмах эзләп булмый. Иманы булган кеше күбрәк ахират ризыгына һәм хәерлерәк мәңгелек булган ризыкларга ашкынырга тиеш. Исра сүрәсе 21-нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Унзур, карады, күрде, кайфа фаддална бa'дahum ala bagti", ничек без ди берәүләргә икенчеләр каршында өстенлек бирдек ди. Нинди өстенлек турында инде сөйләштек, шулай бит. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валал ахирату акбару дараҗатин ва акбару тафдила", ахират тормышы ди. Ахират тормышы ул аның дәрәҗәсе зуррак ди һәм ул өстенрәк ди. Исра сүрәсе 21-нче аят. Раббим безне дөнья ризыгын кайгыртып, кыйблабызны югалтып, намусыбызны, ятыбызны югалтып, баш аяк гынахка чумып, ахират ризыкларыннан мәхрум калудан сакласа иде. Раббим һәрберебезгә дә хәерле тормыш, бәрәкәтле ризыклар, хәерле гамәлләр бирсен. Исән, имин булыгыз. Ва саллиллахумма аля набiyina Muhammad ва ала алихи ва асхабихи аҗмагин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.